Кадерле ир-атларыбыз, сезне Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Ватан ул бик гомумиләштерелгән сүз. Бу сүзне әйткәндә без туган җирне генә түгел, әти-әнине дә, балаларны да, гаиләне дә күз алдында тотабыз. Ә Ватанны саклаучылар дип сезне, кадерле ир-атларыбызны дәшәбез. Әйе, тормышның иң кадерлеләре туган җир, ата-ана, бала, гаилә иминлеге күз белән караганда тар гына тыелган сезнең җилкәләрегезгә салынган. Нинди зур җаваплылык. Рәхмәт сезгә. Шул җаваплылыкны үз истегезгә тыеп, Ватанны саклаучылар сафында булганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә безнең күңелләрдә ышаныч һәм тынычлык уятканыгыз өчен. Бер кайчан да авырмагыз, сау-сәламәт булыгыз. Көчле иңнәр күләгәсендә без үзебезне һәр вакыт ныклы, терәкле, бәхетле кешеләр итеп тоярбыз. Ватанны саклаучылар көне белән ихластан сезне тәбриклибез.